Selam dostlar. Kütüp alıngan balalı selamkını başlayız. Bugün biz neni yıldızlarımızın yanılıkları turunda söylerimiz. Tapşırının alıp barışçıları Emine Ahmetcanova, Popüler jırşı Şeşke Apa Hem Naila Slavina. biz başlayız. Tapşırının kaidelerini bozmuşa. Bugün tağın bir yıldızımız bilen hoşlaşabız. bugün hit parattan Rayana Ibatulina düşüp kalar. Yaratma söyle yaratma yüreğimde binem yılatma dime beri küngül kılına karşı çıkma var yoluma. Bizde şef premyera. Jamila Asadulina hem İlgiz Şehraziyev duetin karşı alabız. Şın caz dünyasına rahim etiniz. Ay balım vay balım Ay deliren komşu Ay balım vay balım Ay deliren komşu Damladan şu bile Ay balım bay balım Ağrı derede dağda Ay balım bay balım Ağrı derede dağda Dağları orada izler uzak Jırlakta da yıllarda Dağları orada izler uzak Jırlakta da yıllarda Ay balım vay balım Uda sayri darla Ay balım vay balım Uda sayri darla Sile hata zerlerim Zilin sandu aşlarına Zilin sandu aşlarına Bizning kollegamiz Aliya Tuhvatulina jırlый hozir. Aliye'nin tik dururga vakti yok. O kırgada balalı selamkı tapşırığın alıp bargada ilgire. Uңышlar сиңа Алия, тыңлыйбыз сине.
Жылы аяқты yıllar Күңіл қияшы әгерде Сүрілмейгір балқыса Тадими дими, тадими дими Яшәргә дә яшәргә Өмірләр тик бір-біріне Хәдір кирәк білергә Тадими дими, яшәргә дә яшәргә Өмірләр тик бір-біріне Гөрләп кирәк яшәргә Біргеләп җырлыйбыз! Күккә очкан тургайларны сагынып нигә еларга Янда сандугачлар сайрый Күңелне юаттырга Киттек бергә Тадими дими, яшәргә дә яшәргә Өмірләр тик бір-біріне Хәдір кирәк белергә Тадими дими, яшәргә дә яшәргә Өмірләр тик бір-біріне Гөрләп кирәк яшәргә Туганнар сау сәләмәт Шу зур байлык дөньяда Ник бими утырыйк дей Кечләр барда җаннарда Тадими дими, яшәргә дә яшәргә Өмірләр тик бір-біріне Хәдір кирәк белергә Тадими дими, яшәргә дә яшәргә Өмірләр тик бір-біріне Гөрләп кирәк яшәргә Сез кайда? Хәзер бергәләп җырлыйбыз зал белән. Тик. Тадими дими, яшәргә дә яшәргә Өмірләр тик бір-біріне Хәдір кирәк белергә Тадими дими, яшәргә дә яшәргә Өмірләр тик бір-біріне Гөрләп кирәк яшәргә Өмірләр тик бір-біріне Хәдір кирәк белергә Гөрләп кирәк яшәргә Софина Милгазова яңа җыр яздырачак. Һәм ул испан телендә була. Сафинаға уңышлар телибез һәм хәзер татар телендәге җырын тыңлыйбыз. Тулы
Şeşki apa, Веснушки ijat studiyasında. Хәлләр ничек? Яңалыклар белән уртаклашыгыз. Безнең студиябызга быел 5 яшь була. Шул уңайдан 5 яшьлек юбилей концертына әзерләнәбез. Эшләр гөрли. Ә хәзер безнең Веснушки студиясына йөрүче балаларны үзегез күрә аласыз. Biz мәкәндә шат балалар, текә кызлар, егетләр. Кушыл әйдә безнекегә тыпырда биеп җибәр. Әйдә, әйдә! Бас, бас, әйдә бас! Яшь йөрәкләр җилкенсен, әбиләр дә тыпырдасын, бабайлар да биесен. Бас, бас, әйдә бас! Яшь йөрәкләр җилкенсен, әбиләр дә тыпырдасын, бабайлар да биесен. Без биергә яратабыз, җырларга да остабыз. Куллар чабып алкышлагыз, безгә ялкын өстәгез. Хей, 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 хей! Бас, бас, әйдә бас! Яшь йөрәкләр җилкенсен, әбиләр дә тыпырдасын, бабайлар да биесен. Бия, бия, гайнула, бияң кеше бай була, бияң кеше бай булмаса, гамәл разым була. Бас, бас, әйдә бас, бер басасын, ике бас, бер басасын, ике баса, күкеле шырыр кылмас. Хей, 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 хей! Буйсындыра дәртле килә, биесе килеп тора. Вакытны зая уздырма, син оялып утырма. Хей, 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 хей! Бас, бас, әйдә бас! Яшь йөрәкләр җилкенсен, әбиләр дә тыпырдасын, бабайлар да биесен. Бас, бас, әйдә бас! Яшь йөрәкләр җилкенсен, әбиләр дә тыпырдасын, бабайлар да биесен. Бас, бас, әйдә бас! Яшь йөрәкләр җилкенсен, әбиләр дә тыпырдасын, бабайлар да биесен. Бас, бас, әйдә бас! Яшь йөрәкләр җилкенсен, әбиләр дә тыпырдасын, бабайлар да биесен. Бас, бас, әйдә бас! Интернетта да дус булыйк. Telegram, YouTube, ВКонтакте һәм сайт. Яңалыкларны күзәтеп барыгыз. Синең телең бәхетле, дөрләп янганда йөрәк, мине бәхетле итәргә бары тик син кирәк. Адашмаска бураннарда, янымда бул син терәк. Сөюдең безен кичәргә, бары тик син кирәк. Адашмаска бураннарда, янымда бул
Кызлар, сизәсезме? Тылсым вакыты җитте. Әпсен, тепсен. Һәм сезнең экраннарда Раяның Magic килеп чыксын. Сары сандуғаш тұтайым, тілін нешік ұтайым. Сары сандуғаш тұтайым, тілін нешік ұтайым. Сандуғаш көрершін, гүллер үскен көремсің. Сандуғаш көрершін, гүллер үскен көремсің. Бірге үстік, бірге ердік, шуны нешік ұнатайым. Бірге үстік, бірге ердік, шуны нешік ұнатайым. Сандуғаш көгершін, гүллер үскен көремсің. Сандуғаш көгершін, гүллер үскен көремсің. Сары сандуғаш баласын уларымда сайрадам. Сары сандуғаш баласын уларымда сайрадам. Сандуғаш көгершін, гүллер үскен көремсің. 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 Супер Кит төркеме Авыл эте Акбай спектаклен куярга әзерләнеп йөриләр. Һәм алар Санкт-Петербургка барып, конкурста катнашырга җыеналар. Анда алар үз туган телләрендә безнең урам җырын башкарачаклар. Кызлар, сез ут җырыгыздагы кебек. Жайлап ныклап карасаң безгә, күрерсең без ошаган гөлгә. Сайрап былбыл кош булып, очабыз бергә, бергә. Күркәм йөзебез безнең ирке җаныбызны, бай торма тиешенчә бәяле. Заман көенә салдык шушы җырыбызны, син җитә торма, җырлыйбыз бергә, җырлыйбыз бергә. Җырлыйбыз Ут яна күлебездә, кил, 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 күрһәбез бергә. Зур үрләр көтә килешәктә, тик булыйбыз
Әминә һәм Мәдинә Расуловалар җәйге гардеробларын яңарта башлаган. Димәк, аларның кәйфләре бик шәп, чөнки кызлар өчен яңа кием алу ул зур бер бәйрәм. Карагыз әле үзләренә, бу күлмәкләре дә бик матур булган. Әле bir Казан бергәләр. Балаларга кул чабыйк әле. Әминә, Мәдинә. Салага күп Казан бергә җырлыйбыз. Кәккүк. Ай батканда, таң атканда, уздым җырлап урамнарда. Ой батканда, таң атканда, кемләр язмыш юрамага. Sana кәккүк, sana таңларымны, sana кәккүк, sana көннәрем. Көннәремә салдың кәккүк моңы, кочагыңа алдың көннәрне. Sana кәккүк, sana таңларымны, sana кәккүк, sana көннәрем. Көннәремә салдың кәккүк моңы, кочагыңа алдың көннәрне. Ой батканда, таң атканда, кайтып киләм туйларыннан. Gün parası, can yarası, gitmi minəm uylarımdan. Sana kəkkük, sana tağlarımı, sana kəkkük, sana günlərim. Günlərimi saldın kəkkük mumu, kuşağıma aldın günlərini. Sana kəkkük, sana tağlarımı, sana kəkkük, sana günlərim. Günlərimi saldın kəkkük mumu, kuşağıma aldın günlərini. Ой батканда, таң атканда, җырлыйм күк, елыйм күк. Мең шатлыклар телим сиңа, туктамыйча sana кәккүк. Sana кәккүк, sana таңнарымны, sana кәккүк, sana günlərim. Günlərimə saldың кәккүк моңы, кочагыңа алдың көннәрне. Sana kəkkük, sana tağlarımı, sana kəkkük, sana günlərim. Günlərimi saldın kəkkük moңı, kuşağıma aldın könlərni. Sana kəkkük, sana tağlarımı, sana kəkkük, sana günlərim. Günlərimi saldın kəkkük moңı, kuşağıma aldın könlərni. Günlərimi saldın kəkkük moңı, kuşağıma aldın könlərni. Наилә, сүзне сиңа бирәбез. Синдә нинди яңалыклар бар? Ә бездә шәп яңалыклар бар. Балачак җырына яңа клип әзерләдек. Наилә, сине чын күңелдән яңа клибың чыгу белән котлыйбыз. Ә хәзергә синең Зәйнәп апа Фәрхетдинова белән бергә җырлаган дуэтыгызны тыңлыйбыз. Hislerime bir elemde sarılıp kayınlarına. Ağlar bәхет юрый сыман, сагышланган җанарга. Кайыннарда серләрем бар, күңел кичерешләре.
нәрсә генә дисәгез дә, Венера Фасихова бик дөрес җырлый. Әти, әни, әби, бабай, укытучылар, дуслар, сыйныфташлар барсы да телефонда яши дип җырлый ул. Тикшереп карыйк әле. Алло, Венера, син мондамы? Biz zamana balalары, окей біздің хәлебіз. Бақшаға да, мәктәпкә дә, машинада йөрибез. Урамга чыгасы килмей, дуслар күп интернетта. Кирәкми безгә кармакта, кирәкми безгә тупта. Китап, дәфтәр, каләмебез, хатларыбыз, сәламебез, телефонда, айфонда. Әтигәни, әби, бабай, укытучы, сыйныфташлар барсы да яши монда. Елга суы салкын диләр, бассейн шәп йөзәргә. Сәпәйдә йөрүдә хәтәр тузан керә күзләргә. Әти, әни яшуламый, заманы шундый диләр. Үзләре дә күрше хәлен басап аша беләләр. Китап, дәфтәр, каләмебез, хатларыбыз, сәламебез, телефонда, айфонда. Әтигәни, әби, бабай, укытучы, сыйныфташлар барсы да яши монда. Instagram'ның тылсымына шифа табасы иде. TikTok'тагы ялкаларга акыл саласы иде. Замананы бер гына үзгәртәсе килә. Интернеттан чыгу юлын я әйтегез кем белә. Сагынган безне китаплар, дәфтәр, каләм, язган хатлар күңелгә якын бигрәк. Әтигәни, әби, бабай, укытучы, сыйныфташлар очрасын иде тизрәк. Әтигәни, әби, бабай, укытучы, сыйныфташлар очрасын иде тизрәк. Очрасын иде тизрәк. Кызлар, җәй башлануга да нибары 21 генә көн калды бит. Каникуллар җитсен иде тизрәк. Ә минем тизрәк Алтын күрәчеләр ансамблен тыңлыйсым килә.
Бурайшылар ансамблі. Айзел Мүбәрәкшіні математика дәресін инглиз тілінде үйрәнә. Испан һәм инглиз телләрен ул бик җентекләп өйрәнә. Озакламый матур җирдә клип та төшерәчәк. Шамил Шакуров белән Камила Мөхәммәтшина да җәйне бик көтәләр. Чөнки җәй көне алар тагын бер матур клип төшерәчәк. Көтеп калабыз.
Dostlar, bizning tag'in bir qatnashuvchimizni tinglisi qoldi. Һәм ул җиңүчеләр рәтендә. Башта барлык катнашучыларыбызны искә алып чыгабыз. Безнең киләсе йолдызыбыз Айза. Бик тырышып укый һәм җырлый. Һәм Рифат Зарипов белән дуэтта башкара. Әйдәгез алар белән бергә Каз бәпкәле Сабый чакка кайтып киләбез. Geri dönmeyen bizden
Düşkeleri yemirir İpi bilen sütün sağlam Düşürümü de elimin üç kaydan Kazmedik ele savuşalım Ezel dağılır düşkeleri yemirir İpi bilen sütün sağlam Düşürümü de elimin üç kaydan Kazmedik ele savuşalım Düşürümü de elimin üç kaydan Kazmedik ele savuşalım Kazmedik ele savuşalım Соңгы яңалыклар белән таныштык. Матур клиплар карадык. Хәзер инде сабыллашыр минутлар да килеп җитте. Сезнең белән мин, Әминә Әхмәтҗанова. Мин Наилә Славина. Һәм мин җырчы Чәчкә булдым. Киләсе очрашуларга кадәр Пока-пока!